Аллаһ Тәгалә ничек кушкан, шуларын бөтенесен үтәргә кирәк, эшләргә кирәк. Менә бу бәндә бит кайсы җиде баланы үтергән, укытучыларны үтергән, күпме балага җәрәхәт китергән. Менә ул Алла каршында ничек җавап бирер? Әлбәттә, әле исән, әле күпме, әле күпме гомере бу дөньяда, э, бу дөньяда җәзасын бирерләр, срокларын бирерләр, бөтенесе булыр, ләкин Алла каршына баскач, ничек җавап бирсен? Ничек җавап бирсен? Беребезгә дә ул урында булырга язмасын. Алла сакласын. Менә без дә бөтенебез балалар үстерәбез. Менә я Раббым, безнең балаларыбыз шундый кара күңелле үсмәсен. Чөнки ул да бу җәмгыятьтә үскән бала. Ул да аны бит интервьюларын карыйбыз. Әти әниләр компьютерда сатып алырга, бөтен нәрсәне бирергә, бирергә тырышканнар. Бездә нәкъ шулай ук бит. Теге улыбызда телефон булсын, улыбызда компьютер булсын, улыбызда нәрсә булсын. Менә ул вакытта җәмәгать без онытмыйк рухи тәрбия турында. Менә сез дөрес әйттегез, дин нәрсәләрен куша. Ә ул бит белми. Белми. Ярар әле совет чорында динсезлек булса да, ул вакытта барыбер әби-бабайлардан калган. Ул барыбер динне теге рухи тәрбияне культура дип алыштырсалар да, мәдәният итеп, ул барыбер ниндер цензура булган. Ул бит шул ук э, э, фильм булсынмы, ул мультфильм булсынмы, ул ул яхшылыкка өйрәткән. Ә хәзер бит балалар интернетка чумгач, анда бит Әллә нинди пычрак. Менә шунда, хөрмәтле әти-әниләр, сезнең аша әйтәм, хөрмәтле әти-әниләр, рәхим итеп, балаларыгызга тәрбия, рухи тәрбия бирегез. Спорт та кирәк, физкультура да кирәк, э, нәрсәләр инглиз, китай телләре дә кирәк. Ләкин әгәр дә нигез, рухи тәрбия, мәчеткә барып дәресләр алмый икән, бер файдага да юк.